Башкортстанның Туймазы районыннан килгән кунаклар хәзинә ансамбле коллективы булып чыкты. Өлкәннәр күрше республика аерым алганда шиктәш районнар Актаныш һәм Мөслим белән танышырга килгән. Өлкәннәр Актаныш районының Әнәк авылында Бабайда кунакта музейын караганнар, аннан Мөслимгә килделәр. Бүген бездә Башкортстанның Туймазы шәһәре ветеран актив кунакта. Без алар белән очраштык, таныштык һәм Мөслимебезнең истәлекле урыннарын күрсәттек. Кояшлы акта булдык. Музейда менә бу хәзерге моментта библиотекада гомумән безнең Мөслимебездә күрсәтерлек, карарлык, әйбер җитәрлек. Алар инде аңа инандылар һәм хәтта шаккаттылар дисәк тә дөрес булыр. Ветераннар оешмасыннан Адонис Музагилович Файзуллинның ияте белән безне чакырдылар. Безне күрсәтергә Татарстанны. Без инде ветераннар оешмасында оешканбыз, яшәп ятабыз. Фольклорларда, конкурсларда бөтен җиргә катнашырга җөрибез, тырышабыз. Экскурсияларга чыгабыз. Башкортстанда күрәбез, Татарстанда күрергә тырышабыз. Бүгенге көндә бик шатбыз. Без булдык бүген иртән үк чыгып битендә Актаныш районнарын карадык. Әнәк дигән авылга кердек бит. Минтимер Шаймиевның туган авылын күрдек. Хәзинә фольклор ансамбле өлкәннәр төрле бәйгеләрдә актив катнаша икән, мөслимләргә дә җыр бүләк иттеләр. Ансамбль вәкилләре туган якны өйрәнү музеенда, китапханәдә, батырлар йортында булды, Мөслимдәге үзгәрешләрне күреп сокланды, җирлегебезне Мәскәүгә тиң дип бәяләде. Иң күзгә ташланганы матурлык, чисталык, урамда бер чүп күренмәс. Ул ык буеның эшләгән эшләре анда шул кадәр матур. Менә безгә шул кадәр ошады. Нәрсә дип кенә әйтеп аңгартайым инде шул кадәр шул матурлыкны. Ошады, нык ошады. Менә даже язып куелган теге баннер диләрме, нәрсәләр анда да татарча язып куелган. Ничек, нинди кагыйдәләр, ничек булырга тиеш балачага дип. Туймазлылар белән бергә Актаныш районы вәкилләре дә килде. Актаныш район газетасының элекке редакторы Нурулла Нурлыев та Мөслимнән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Европага якыная барайсыз икәнсез. Күптән күрәсе килгән иде. Бу ык буе тирәсен шул кадәр матур итеп үзгәрткәнсез инде. Ул Савантой урыны менә. Гомумән без Мөслимнән шундый хәтта менә без былтыр барган идек Сабар районына. Кайбер мәсьәләсе хәтта Сабар районында уздыргансыз. Шуңа сөенеп йөрибез. Менә музейда булдык, китапханәдә булдык, хәзер менә батырлар йортында. Монсы бөтенләй безгә яңалык. Әле менә күп җирләрдә йөргән бар. Бу инде Казанда булырга мөмкин, яисә Мәскәүдә мондай йорт батырлар йорты нашлай эшләнгән. Бу гомумән авыллар өчен, авыл районнары өчен нык кирәк әйбер. Шушы көннәрдә Мөслим тагын кунаклар көтә. Татар әдәбияты көннәре кысаларында җирлегебезгә бер төркем язучылар киләчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.